Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Изге эшләр район Тукай районында ифтар ашы үткәрделәр. Бер сәхнәдә КамАЗ, Мустан һәм артистлар Татар драма театры труппасы чыкты, Атым күләгәдән исемле премьерага әзерләнә. Мөселманнарның изге Рамазан айы дәвам итә. Аның беренче көне 18 февральгә туры килде. Ураза 20 мартка кадәр дәвам итәчәк. Бу вакытта изге эшләр башкарга, мохтаҗларга булышырга кирәк. Шул көнне якты вакытында ашау эчүдән тыелып тору да зарур. Тукай районында ифтар үткәрделәр. Анда безнең төшерү төркеме дә булды. Авыз ачканчы дин тотучылар дугалар кыла һәм намаз укый. Шуннан соң гына ашарга ярый. Тукай районы ифтар мәҗлесендә катнашучылар арасында махсус хәрби операциядә катнашучылар да бар иде. Юсуф аларның берсе. Аның сүзләренчә, ул 13 яшеннән бирле ураза тота. Байрам гайбат, утырабыз. Бүтән айбат инде. Бүгенге көнебезнең матур үтүенә без кадәр шат. Мәҗлесләребез мөбарәк булсын, тоткан кызларыбыз кабуллар булсын, мәхәббәттә, мәрхәмәттә, Аллаһка рәхмәтле яшәгән булсын. Тукай районы ифтарына Татарстан Республикасы мөфтие дә килде. Камил хәзрәт Самигуллин белдергәнчә, изге Рамазан айы берләштерә. Бу изге гамәлләр кылу айы. Бүген дин кардәшләребез белән аралашырга мөмкинчелек булды, таптык. Әлбәттә, хәзер бергәләшеп намаз укыйбыз, чөнки ифтар Рамазан ул барыбызны да берләштерә һәм берләштерергә тиеш. Бүген безнең зур бәйрәм. Пәйгамбәрбез әйткән, ураза тотучының ике шатлыгы бар дигән, беренчесе ул да булса ифтар мәҗлесе дигән. Менә без бүген ифтар мәҗлесенә җыелыштык. Әмма бу гади ифтар мәҗлесе түгел, бу безнең район ифтар мәҗлесе. Бүген менә без күрәбез, нинди матур мәҗлес. Бүген инде әйтеп китәсем килә, нур өстенә нур булып тора. Бүген үзенең бик тыгыз графигында безнең өчен гел вакыт табкан, бүген безнең белән бергә менә шушы ифтар мәҗлесендә катнашкан хөрмәтле, газиз мөфтиебез, мөфти Камил хәзрәт Самигуллин безнең белән бергә. Тукай районы башлыгы Камил Нәҗмиев билгеләп үткәнчә, бүгенге гади булмаган чорда 3 яңа мәчет төзелә, 58 иман йорты инде эшли. Бүген инде безнең районыбызда 61 мәхәллә эшләп килә, 58 мәхәллә бүгенге көндә мәчетләребез эшли, яңа мәчетләребез төзелә, ифтарханәләребез ачыла. Менә шушы ураза айларыбызда 2 ифтарханәләребез ачылды. Моңа инде бик шатбыз. Изге Рамазан айы тәмамлану белән мөселманнар төп бәйрәмнәрнең берсе ураза гаетен билгеләп үтәчәк. Ул 20 мартка туры килә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 21 көне сәхәр ашау төнге 3 сәгать 2 минутта тәмамланырга тиеш. Ифтар яисә авыз ачу вакыты 17 сәгать 26 минутка туры килә. Тоткан уразаларыгызны, кылган изге гамәлләрегезне Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын. Йортларыбызга тынычлык, татулык һәм муллык ирешсен. Татар драма театрының яңа спектаклендә сәхнәдә беренче тапкыр КамАЗ 43-50 машинасын күреп булачак. Труппа гадәти булмаган премьера әзерли. Анда Мустан көйек машинасы барлыкка киләчәк. Ул Артур Шайдулла чыкты. Атым күләгәдән пьесасы буенча куелган тамашаның бер өлеше булып тора. Безнең төшерү төркеме театрда булып кайтты һәм премьерада тамашачыларны нәрсәләр көтүен сөйләргә әзер. Авыз ачканчы дин тотучылар дугалар кыла һәм намаз укый. Шуннан соң гына ашарга ярый. Тукай районы ифтар мәҗлесендә катнашучылар арасында махсус хәрби операциядә катнашучылар да бар иде. Юсуф аларның берсе. Аның сүзләренчә, ул 13 яшеннән бирле ураза тота. Байрам гайбат, утырабыз. Бүтән айбат инде. Бүгенге көнебезнең матур үтүенә без кадәр шат. Мәҗлесләребез мөбарәк булсын, тоткан кызларыбыз кабуллар булсын, мәхәббәттә, мәрхәмәттә,
Аллах Тәгалә рәхмәтле яшәргә яшәргә насыйп кылсын. Тукай районы ифтарына Татарстан Республикасы мөфтие дә килде. Камил хәзрәт Самигуллин белдергәнчә, изге Рамазан айы берләштерә. Бу изге гамәлләр кылу айы. Бүген дин кардәшләребез белән аралашырга мөмкинчелек булды, таптык. Әлбәттә, хәзер бергәләшеп намаз укыйбыз, чөнки ифтар Рамазан ул барыбызны да берләштерә һәм берләштерергә тиеш. Бүген безнең зур бәйрәм. Пәйгамбәрбез әйткән, ураза тотучының ике шатлыгы бар дигән, беренчесе ул да булса ифтар мәҗлесе дигән. Менә без бүген ифтар мәҗлесенә җыелыштык. Әмма бу гади ифтар мәҗлесе түгел, бу безнең район ифтар мәҗлесе. Бүген менә без күрәбез, нинди матур мәҗлес. Бүген инде әйтеп китәсем килә, нур өстенә нур булып тора. Бүген үзенең бик тыгыз графигында безнең өчен гел вакыт табкан. Бүген безнең белән бергә менә шушы ифтар мәҗлесендә катнашкан хөрмәтле газиз мөфтиебез, мөфти Камил хәзрәт Самигуллин безнең белән бергә. Тукай районы башлыгы Камил Нәҗмиев билгеләп үткәнчә, бүгенге гади булмаган чорда 3 яңа мәчет төзелә, 58 иман йорты инде эшли. Бүген инде безнең районыбызда 61 мәхәллә эшләп килә, 58 мәхәллә бүгенге көндә мәчетләребез эшли, яңа мәчетләребез төзелә, ифтарханәләребез ачыла. Менә шушы ураза айларыбызда 2 ифтарханәләребез ачылды. Моңа инде бик шатбыз. Изге Рамазан айы тәмамлану белән мөселманнар төп бәйрәмнәрнең берсе ураза гаетен билгеләп үтәчәк. Ул 20 мартка туры килә. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Ураза вакытына яки көндәлек рационга тәмле һәм файдалы ризыклар эзлисезме? Чайное дерево кибете хәтта гурманнарны да гаҗәпләндерәчәк. Монда вегетариан затлы ризыкларының зур ассортименты. Пешкән һәм исланган козылыктан алып сыр һәм шашлыкларга кадәр. Ашыгы сезне Вахитов урамындагы 105 сәүдә үзәге адресы буенча көтәләр. Керү энтузиастлар бульвары ягыннан. Монда чыннан да үзенчәлекле атмосфера сизелә. Чайное деревоның сыры гади кибет хуҗасы үзе инде 13 ел вегетарианин һәм продукцияны киштәгә җибәргәнче ул барысында үзе татып карый. У нас очень интересный выбор колбас различных. Шашлыки, пожалуйста. И также есть прекрасные растительные натуральные котлеты. Это очень вкусно, полезно, натурально и с заботой о животных. Чайное дерево кибете веганнар өчен генә түгел, ураза татучылар һәм сәламәтлекләрен күзәтүче кешеләр өчен дә чын табыш. Во время Великого Поста купите вот эти пельмени с растительным фаршем. Это диетический продукт, натуральный и очень вкусный. И, конечно же, прекрасные хаевские котлеты. Иң мөһиме диабетик продукция махсус сәлбияләрдән сатыла. Кибетнең айрым горурлыгы салкын ысул белән сыгылган майларның киң ассортименты. Бирдә шулай ук дәвалау өчен үләннәр дә тәкъдим ителә. По нашим сборам очень хорошие отзывы, очень хороший результат. Люди приходят, хвалят, очень довольны, покупают для знакомых, для своих родных. Приходите, здесь очень большая линейка при всех заболеваниях. Сәламәт тукланыны сайлагыз һәм Вахитовда урнашкан 105 сәүдә үзәгенә чайное дерево кибетенә рәхим итегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Вы знаете, чем питаются вегетарианцы и что кушать в пост? Вегетарианские колбасы, вареные и копченые, растительные котлеты и пельмени. Выбирайте здоровое питание и покупайте в чайном дереве в 105-м на Вахитова.